Париж 2026 Олимпиадасы дәвам итәде. Анвар Анваров сарылашты 777 метрге сакрады. Яңгыла теткәчебез Анвар Анваров Париж 2026 язгы Олимпия ойыннарындагы иштирокыны тугатты. Узунлыкка сакраш дәстүрдә катнашкан бухаролык атлетыбыз сарылашты 777 метр нәтиҗә күрсәтте. Афсуски бу һәм йортымызга финал юлламасы өчен кемлек кылды. Гүлназамат Ниязова профессионал спортчылык фаалиятын якунлады. Париж 2026 язгы Олимпия ойыннарыдан соң мәхәрәтле дзюдочымыз Гүлназамат Ниязова профессионал спортчылык фаалиятын расман якунлаганын эълон кылды. Бир нечә көннән соң 30 яшьны каршы алдыган спортчыбыз Рио 2016, Токио 2020 ва Париж 2024 язгы Олимпия ойыннары, 3 Азия ойыннары, Жаһан чемпионатлары, Ката Дуболга ва Гран-при мусабакаларында йортымыз шарафын мөнасип химоя кылды. Кече Олимпия ойыннары доирасында аралаш җәмәви дәстүрдә үш терме җәмәва вәкилләргә каршы бахста барча белешүләрдә галаба казанды ва спортчылык фаалиятын югары нотада якунлады. Уның хезмәтләре дәүләтебез тарафыннан мөнасип этраф ителеп, 2021 ел шөһрәт медале белән тәкъдирләнгән. АКШның Лос-Анджелес шәһәрендә профессионал бокс акшамы булып үтте. Кечәнең мәркәзи җәңгедә Америкалык Теренс Кроуфорд ва Узбекстанлык Исраил Мадринов орта вазында WBA камары өчен курашты. Толык 12 раунд дәвам иткән җәңгедә Америкалык спортчы хакемнар карарыга күрә галаба казанды. Мәгълүмат өчен Кроуфорд бүгенге кадәр 40 та җәңге үткәзгән булып, уларның барчасында галаба казанган ва ул айны дәмдә pound for pound рейтингендә етәкче булып турыпты. Һәм йортымыз 8нче марта Саудиядә россиялык Магомед Курбановны тәслим итеп WBA камарыны кулга керткән иде. Кайт этиш лазым, Узбекстанлык 29 яшьлы боксчы җәңгедән соң үз фикерләрен белдерде. Теренс бүгенге кадәр күп җәңгеләрдә нокаут белән галаба казанган. Мен бүген ахыргача мөнасип курашып галаба казандым, дип уйлайман. Мен реванш сорайман. Җанап Туркия Аль-Шайхтан реванш җәңгене тәшкил кылышны сорайман. Бүген җәңгедә кандай хәрәкәт кылганымны ва җәңгене назарат кылганымны хамма күрде. Мен җәңгене толык назаратта үткәздем. Тогры у дөньяның иң зур боксчысы. Мен хәле 10 та җәңгедә катнаштым, ләкин Кроуфордка каршы мөнасип җәңге алып бардым. Мені қолдап-қуатлаган барчага рахмат, деди Мадримов. Мачрум промоутерлик компаниясы рахбары Эдди Хирен Теренс Кроуфорд ва Исраил Мадримов җәңгедән кин үз фикерләрен белдереп үтте. Ачколар бунака эмасты. Амалдагы чемпионнан камбарны тартып алыш өчен бундан күпрәк нәрсә кылыш керек иде. Яни дәвагар чемпионнан камбарны тартып алыш өчен яккол үстен булыш керек. Акс халда камбар чемпионда калыш керек. Ачколар умуман хакыйкатка туры келмайды. Мадримов бу җәңгедә галып чыгыш өчен аҗайып хәрәкәт кылды ва етәрлечә эш кылды. Хакемләр Мадримовка умуман хурмат күрсәтишмәде. У күпрәк нәрсәгә лаек иде. 116-112 күренештәге ачколар бокс өчен шармандалык дип үз нарозылыгын белдерде Хирен. Шуныңдек pound for pound итәкчесе Теренс Кроуфорд ва һәм йортымыз Исраил Мадримов ортасындагы тогнашуның зарбалары статистикасы мәгълүм булды. Җәң дәвамында белгән зарбаларның умуми күрсәткече буенча Исраил итәкчелек кылган. Фаиз хисабыга күрә Мадримовның 30.5%, Кроуфордның исә 21.9% зарбасы анык манзилыга етеп барган. Әмма җәң хакемләрнең яктыл карарыга күрә Америкалыкның файдасыга хал булды. 116-112, 115-113 ва 115-113. Эсләтеп атабыз, Исраил Мадримов өчен бу мәгълүбият профессионал фаалияттагы беренчесе хисапланады. Хасанбай Досматов фаалиятыда икенче бар Олимпия ойыннары финалда. Бокс буенча Рио 2016 язгы Олимпия ойыннары чемпионы Хасанбай Досматов икенче бар Олимпиада финалыга юллама алды. Ярым финалда Кабо Верде вакили Даниэль Де Пина белән җәң кылган һәм йортымыз рәкибдән яккол өстен икәнен намаиш кылып финал мәсьәләсен иҗабий хәл кылды. Уның финалдагы рәкибе Хасанбай өчен натаныш булмаган франциялык Билал Беннама булады. Һәм йортымыз Ташкентта булып үткән Җәһан чемпионатында Беннаманы мөддәтдән алдын нокаут күчерткән иде. Җәң 8 август көне үткәзләде. Лазбек Муллаҗанов һәм финалда. Бокс буенча Җәһан чемпионаты сорындары Лазбек Муллаҗанов үз номын Париж 2024 язгы Олимпия ойыннары финалчылары катарыга кушып куйды. Ярым финалда Таҗикстанлык Давлат Болтаев белән җәң кылган йорттошыбыз үзенең анык ва күчле зарбалары эвазыга 9 август көне чемпионлык өчен ринге көтәрелгән булды. Уның рәкибе азербайҗанлык Альфонсо Домингес. Париж 2024 Олимпиадасының хәл кылучы паллалары якынлашмакта. Ойлаймыз ки, мәзкур Олимпиада без өчен тарихтагы иң яхшысыга әйләнәде.